MTV. İsenler misiniz, sağlar mısınız? Sizden teleekranlarınızdan yolqinli qaynar salamlar jibaram. Men Rifat Zaripov. Demek efirda jırlavoki topshiruvi bo'lacak dostlar. Endi menim yanaşamda bizning yosh yigit qizlarni sinovchi, menim yordamchim, bo'lishuvchim, Qozonning eng super puper mega DJ'larining birisi DJ Ayrat Mardanshin. Hem biz Ayrat senin bilen hem tamaşaçılar bilen birlikte jır Mung ülkesine bir taraf bulmagan şolay yok rahatlanıp jırlap yürü turgan yigit kızlarımızı sınarbız. Birinciden olar bilen tanışıp uzik hali. Bizning birinchi o'yinchimiz Nazira. Nazira Asatova, Orcha rayoni Шушмабаш avuli qizi. Qozon davlat madaniyat ham san'at universitetida dizayn bo'ligida o'qiy. Kiyovda tugil. Naziraning xayollari bek ko'p, lekin bu kunlarda u mashina olib turunda o'ylana boshlagan. Qo'rquvlarning birisi otaqas. Nashar g'adati ertan yiqidan ovur tura. Nazira, endi biz senin anketini qaradık. Senin xiyalın turunda gana işitmedik. Senin nindi kelешекке xiyallar, planlar, uylar şunun turunda söylep uzalı. Xiyalım turunda нәрсе әйтергә кирәк. Мин анкетада шулай тутырганда әйткән идем, хобби турында җырлыйм дип. Минем хыялым шушы хоббины эшем белән алмаштырырга. Aha, senin xiyalыңда, хоббиңда жырмың өлкәсеннән ayrılmaска, jырлап яшәргә дигән теләк, планнар, уйлар. Теләгән теләгеңә ирешергә насыйп булсын. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт килгәнеңә, булганыңа. Һәм инде икенче уенчыбыз безнең җырлаучының bir 3-нче, 4-нче тапкыр катнаша торган егетләрнең берсе Рамис. Исәнме? Сәлам җибәр. Рамис Идрисов, Свердлов өлкәсе Әртә районы Әжигөл авылында туып үскән. Буйдак. Рамисның хоббилары туп тибу, портретлар ясау һәм электрон музыка белән шөгыльләнү. Иң зур куркуларының берсе олыгайгач бар хыялларының да чынга ашмавына үкенү. Тормыш девизы нәрсә генә булмасын, барысы да яхшыга. Мен инде сиңа сораулар биреп тормыйм. Сине карап утырган әти-әниләреңә, туганнарыңа, дусларыңа, барлык тамашачыларга ялкынлы кайнар сәламнар җибәреп, бер-ике сүз әйтсәң. Беренчедән әти-әниемә һәм апаларыма сәлам әйтәсем килә. Һәм барлык туганнарыма кайнар сәлам. Сәламнарыңны алганнардыр дип ышанып каласы килә. Күчәбез танышыр өчен 3-нче уенчыбыз безнең ул да булса Әлфия. Әлфия Гизатуллина, Киров өлкәсендә туып үскән. Юридик белеме бар. Әлфия кичкенә вакытта табиб булырга хыялланган. Хәзер парикмахер булып эшли. Вакыты булганда рәсем ясарга һәм җырларга ярата. Барысын үзе эшләп, зур үрләргә ирешкән кешеләрне үрнәк итеп саный. Иң зур хыялларның берсе матди уңышка ирешеп, ятим балаларга ярдәм итү. Әлфия, мен сиңа шундый сорау бирәсе килә инде. Ашарга пешерергә яратасыңмы? Тәмле пешерәсеңме? Шуның турында сөйлә әле. Әйе, бик тәмле пешерәм, Аллага шөкер. Пешерергә яратам. Иң яратып пешерә торган Камыр ризыкларыннан күбрәк эшпишмак һәм манты. Аларны пешергә шәйбәт, бик зур рәхмәт. Молодец, уңышлар булсын. Һәм 4-нче уенчыбыз безнең Марсель. Марсель Зайдуллин, Казан егете, әлегә өйләнмәгән. Эзләнүдә, буш вакытларында Марсель җырлый, китап укый һәм бакчада эшли. Зур хыялы, бәхетле булу һәм яратылып яшәү. Бала чакта массажист, парикмахер, җырчы, табиб булырга теләгән егет бүгенге көндә халыкара хезмәт күрсәтү көллиятендә эшли. Тормышындагы иң уйланмаган гамәлләрнең берсе күрше бакчасыннан алма урлау. Марсельнең девизы ни булса да елмай. Марсель, иҗат кешенең инде кай вакытта буш вакыты бөтенләй булмый дип әйтәләр. Әмма дә ләкин менә синең буш вакытларың булганлыймы? Аны ничек уздырасың? Әлбәттә булгалый, ул ял көннәре, димәк,
Күбесенчә бакчада үткәрәбез, ял итеп, ну эшләп, ял итеп түгел. Эшлибез, шашлык пешерәбез, мунча керәбез, шулай да. Шашлык пешерү зур эш инде бу мунча керүләр, алар барысы да. Бик зур рәхмәт, ярар, уенчыларыбыздан таныштык, дуслар. Әйдәгез әле, турны да башлыйбыз. Беренче тур. Ихтибар дусларым, артта экран тора, экранны сез барыгыз да күрәсез, бик яхшы. Мин генә арт белән торам, экранда төрле артистлар, төрле шәхесләр, язучылар, кемнәр бихисап зур бөек шәхесләребез пәйда булыр. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмый матур итеп кулны күтәрәсез дә, аны аңлатырга кирәк була. Исем, фамилиясын әйтәсе түгел. Исем, фамилиясын мин таныйм икән, сезгә 10 бал өстәлә. Аңлашылды? Җап җайлы. Карыйбыз экранга. Күрсәтәбез беренче шәхесебезне. Әйдә. Татар эстрадасында популяр җырчы. Бер җырын җырлап күрсәтсен. Ярый, обязательно җырын хоть шигырын сөйләгез. Онытма мине. Unutma mine, Salavat Minixanov. Шулмы? Salavat selam. Конечно, нәрсә уялып утыра. Salavat Minixanov бит инде. 10 бал синеке. Күчәбез чираттагы шәхескә. Янәдән син? Бу актер. Ага. Аның исеме татар исеме, ләкин ул рус эстрадасына күбрәк кагыла. Тукта, эстрададаймы? Эстрадада ул җырлый да, ул кинода да ул актер да. Рус киноларында, татар киноларында? Рус, в основном рус эстрадасында. Рус киноларында. Аның исеме татар. Марат Башаров. Шулмы? Молодец. Марат Башаров. Менә бит. 20 бал булды шу. Унарны өстәп барабыз. Карыйбыз чираттагы шәхесебезгә. Әлфия, Марсель, сез дә игътибар итегез. Марсель, беренче кул синнән булды. Бу матур яшь кенә җырчы кыз. Нинди җыры бар? Татар эстрадасының яшь талантлы җырчыларының берсе, автор башкаручы Руслан Керамутдиновның хатыны. Руслан Керамутдинов, Эльмира Нагимова. Молодец, афарин. Менә 3-4 тапкыр килүе юкка гына түгел, аңлата белә башлаган. Чираттагысына күз салабыз. Әлфия. Бу мультфильм персонажы гел акча җыя, үрдәк, үзлеге бар борынында. Кара ак койрыклы, кызыл тапочкалы. Һәм эшләпә башлый. Кайсы мультфильмнан кем икәнен дә әйтеп бирсәң инде, монда уже җавап билгеле дә була. Аңладым. Бу Скруч Макдак бит инде бу. Шулмы? Бик дөрес. Менә бит да, Скруч Макдак дигән. Привет, минем класста шул. 10 балны сиңа бирәбез, күчәбез чираттагысына. Марсель, иң беренче кул. Ул җырлый. Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног. Таныдым, конечно таныдым инде. Бу бит Максим. Шулмы? 10 бал синеке калайса. Менә бит. Аллага шөкер, беренче турда ярып чыктык бергәләшеп, икенче турга да кирип чыгыйк әле. Инде икенче турда минем кулыма шушындый папканы алам, чөнки монда бик күп җырлар язылган, җырчылар. Сезгә һәрберегезгә өчәр көй уйнатылачак. Сезгә җырны тыңларга да башкаручысының исемен һәм җырның исемен генә әйтергә кирәк була. Әзрәсеннән башлап җибәрәбез инде, яме? Башлыйбыз. Кит тыңлыйбыз. Ага. Бик таныш җыр. Бик таныш, әлбәттә. Ләкин менә исеме төшерә алмыйм. Башкаручысын да сүзләрендә. Менә телшендә гына. 30 елга якын популярлык тоткан җырларыбызның Бик популяр икәнен беләм. Әйе. Исеме төшми. 2. Юк, җавап юк. Җавап? Әйтә алмыйм, белмим. Эх, дип әйтәбез. Менә җавап белмәсәгез, менә безнең Айрат абыебыз безгә шушындый пипелдәвекләр куячак. Но, тыңламыйча булмый, тыңлыйбыз нинди җыр икән.
Kıyaştay karalsın sağıştan ernegen canıma. Yağmurlu karasın kıyaştay karalsın sağıştan ernegen canıma. Bergine minutka barsında unutadi Firzar abi indi 30 yıl elek jırlagan bulgandır bu jırını. Belki ortağıraktır da hele. Yarar. Білем инде мин ул җырны. Біле Искә генә булгансыңдыр. төшмәде. Шират тагысы искә төшәр. Тыңлыйбыз икенчесен. Бу җырны беләм. Ландыш Нигъмәтҗанованың җыры уп дип атала. Молодец, әфәрин. Үп мине, ландышның бажаны бергәләшеп җырлыйбыз. Үп мине, үп мине, үп. Менә өченче җыр нәрсә турында булыр микән? Тыңлыйбыз. Бу җыр ялгышмасам Рамил Зарипов башкаручысы. Ничек? Рамил Зарипов. Зарипов түгел. Түгелме? Түгел. Закиров или Дөрес Закиров, Рамил Рамил Закиров. Закиров. Әйе. Жырның исеме? Исемен яшь чаклар бар идеме шунда? Шундыйрак сүзләре бар иде. Сүзләре. Дәрт бар иде. Нәрсә бар иде? Дәрт бар иде. Дөрес, дәрт бар иде дигән. Курыкмыйчаны уфирен иттереп әйтегез. Тыңлыйбыз, җырлыйбыз. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Дәрт бар иде. Бик зур рәхмәт сиңа, Нәзирә. Күчәбез Рәмис янына, кәефләр ничек Рәмис? Алга шөкер. Аллага шөкер, алай булса әйбәт инде. Тыңлыйбыз беренче җырны. Саллар ага, ялгышмасам Ирек Нугманов. Дөрес, Ирек Нугманов бер ел элегеннән Разик Юлдашында җырлап узды. Молодец, Саллар ага. Бергәләп җырлыйбыз. Саллар ага, яралар кала. Ак яулыклы күздән югала. Агым судай килисыман. Яман суламый балам. Саллар ага бик матур җырларыбыз. Тыңлыйбыз икенче җырны. Җиләкле җәй, Лилия Хайруллина. Әфәрин, дөрес, җиләкле җәй. Бергәләп җырлыйбыз. Җиләкле җәйләрен оныталмамын ямен, Кыямын иреннәреңдә кайыр җиләк итәмен. Җиләкле җәйләрне сагынабыз инде кыз җиткәч. Менә өченчесенә тыңлап карыйк әле. Кайда син? Филус Хакиров. Әфәрин, молодец, дөрес. Файдасын, Филус Кахиров. Киттек. Файдасын, тавыш бир, файда жанымны. Измә әй ярым юксына. Эзелим табалмыйм, эзелим табалмыйм. Әйді рекламадан соң біз янадан жырлау китапшыруын давам итеп, киләбез Әлфиянең янәшәсенә. Әлфия кәефләр ничек? Барса жырлаганда сен жырламыйча гына утырасың, каушап утырасыңмы, куркып утырасыңмы, или мен жырламыйм дип утырасыңмы? Юк, кошамыйм.
Карап утырам. Карап утырам. Еш Карап баган утырырга бар. килдең менә. Монда карап утырырга түгел, монда уйнап утырырга кирәк килгәч. Җырларны беләсең? Беләм. Тыңлыйбыз. Ага. Нинди җыр кем башкара? Җырның исеме? Белмим. Дөрес җавап, молодец, молодец. Менә белмәгәннәргә безнең абыебыз шулай ди. Бип ди. Менә белер өчен тыңларга кирәк. Киттек бергәләп җырларга. Син очрадың яшьлегем таңнарында, былбылым булып сайрадың. Күңелем талларында, күңелем талларында. Ишеткәнең барымы? Юк. Менә ишеттең бит инде. Ничек юк инде? Менә хәзер ишеттең, Әлфия. Ярар, тыңлыйбыз, чираттагысын. Әнкәй турында. Җавап: Таймар. Картаймы Әнкәй дигән Картаймы җыры. Әнкәй дип җырлый. Кем җырлый? Ират җырлый аны. Ага. Кайсы ират җырлый икән була? Син аны белергә тиешсең. Кемәлу? Ты. Ну. Җавап: Менә тагын пипелдәтте инде. Әйдә, җырлыйбыз. Картайма әле, Әнкәй, картайма әле, сине бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләр дип кайгырма әле, сезгә әле җырлап яшисең. Рөстәм абый Закиров җырлый. Картайма әле Әнкәй дигән җыр булды. Менә картайма әле Әнкәй дип әйткәнең өчен булса да 5 балл бирәм инде. 10 балл биреп булмый, син каршы түгелме? Борчылып кына утырасың. Тыңлыйбыз өченчесен. Әлфинә Асханова җырлый бу җырны. Әйе. Ха, исемен. Тара-тара-та. Әйе. Тан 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 таран тан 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 таран тан та. Ике. Өченчесенә җавап кирәк. Өчтән соң җавап кирәк. Эй, Аллах, Әлфия. Тыңлалы. Ятны кабыл алмай, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, алдырчы төнге урам. Төнге урам дигән җыр иде бит инде бу. Ну менә бу юлы син тагын 5 кенә бал Әлфинә Асханова дип әйткәнең өчен исем өчен бирәбез. Бик зур рәхмәт, рәхмәтләр әйтеп, без күчәбез дустым Марсель янына. Марсель, ничек кайфлар? Әйбәт. Синең әйбәт икәне күренеп тора. Йөзеңә чыккан кояш нурыдай балкыйсың. Молодец, гел шундый позитив булып кал. Югалма, әле җырларга да дөрес җавап бирәсең. Тыңлыйбыз беренчесен. Җаныкаем, җанашым, яшьлегем чишмәләрен җырлый торган Җавап: Ләйсан Гимаева Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамов. Дөрес, җырның исеме дә дөрес әйттең. Җыр башкарышларына да дөрес әйттең. Бергәләп җырлыйбыз гына. Җаныкаем, җанашым, сиңа төбәп карашым, гомер буе янәшәм дә килә минем барасым. Эх, шуннан да дөрес җавап булды. Һәм инде тыңлыйбыз икенче җырны.
Жыр булсын күңелдә исеме. Әйе, шулай булсын әйдә, шулай булсын ди. Кем башкара? Менә Жыр кірсін көңілге, хәм қалсын ғөмірге, натырны жырларыны. 2. хатын кыз башка. Қатын қыз башқара. 3. Жауап. Муллагалиева түгелме? Дұрыс, Лилия Моллагалиева, молодец. Аны қорқып отырма, рахаттандырып айт. Біргелеп жырлаймыз Лилия Моллагалиеваның жырын. Жыр кірсін Көңілге, һәм қалсын ғөмірге, жырлар біз матур жырларына. Нинди жыр дейіп, сығыласын сүйеніп, келешек кіші сыйларына. Ана бет нинди матур жырлар, шыннан да жыр кірсін көңілге. Әрбіріміздің де көңіллеріне кіріп, урнашып, жырлап, бейіп, ойнап, күліп яшәргә насип булсын. Әрбірімізге де. Һәм чираттагы соңгы жырны да тыңлап узыйк әле. Шымырт, кара шымырт. Синең кара күзләрең тинедә. Әшәші дип җырлый әле ул. Әйе. Кавшагач исемнәрен унутам. Әйе, дөрес, син дөрес юлдан барасың, дөрес. Фархетдинова. Дөрес, әйе. Зәйнәп Фархетдинова. Зәйнәп апайы. Әйе, рәхәтләндереп тутырып әйт, Зәйнәп Фархетдинова дип. Хәтта жырын да бергәләшеп җырлыйбыз. Карашымыр, синең кара күзләрең, Исеңдә калар кочаклап үбүләрең дигән жырлар буенча да инде егет кызларыбызны сынап, икенче турны да төгәлләп күчәбез 3нче турга, дуслар. 3нче тур, дуслар, без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Сез дә, мин дә экранны күрәчәкбез. Экранда төрле ребуслар, баш ваткычлар, рәсемнәр пәйда булыр. Сезгә бары тик шуларның барсын бергә берләштереп, менә безнең картинабыз, рәсемебез нәрсә әйтергә теләде икән, шуның җавабын, шуның сүзен эзләп табарга кирәк була. Карыйбыз экранга. Мин сезгә уңайлырак күренсен өчен читкәрәк итеп басам. Беренче сорау. Хәзер сезнең логикагызны тикшеребез. Экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икән ачыкларга кирәк. Карыйбыз. Алмагачлары. Дөрес, алмагачлары жырыннан. Икенче бирем нәкъ шундый ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икән. Карыйбыз. Әйтәбез. Аккордеон, баян. Жыр, Гармон. гитара, гармон, А? баян. Гармон, тальян. Гармон, дөрес, гармон бит инде, гармон. Менә. Өчнемелгә кушасың да. 3нче сорау астында танылган клиптан кадр яшеренгән. Сезгә жырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Марсель? Азалия Зиннәт соң инде. Афарин, дөрес. Азалия Зиннәт соң инде клибыннан өзек булды. 4нче сорау. 3 сурәт. Аларны нәрсә берләштерә икән? Җавап сездән, Нәзирә. Әйдәдә, Нәзирә. Банк. Дөрес, банк. Бында инде уйлап та торасы түгел. 5нче сорау. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табарга кирәк. Карыйбыз. Марсель җавап. Бу урыс әкияте Аленушка и Иванушка турында. Кәҗә. Дөрес. Кәҗә генә түгел, Аленушка мультфильмыннан изек булды башыннан да. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Дөрес җаваплар биргәнегез өчен, җаваплар бирә алмаганыгыз өчен дә барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм инде сез яраткан, мин түзеп рәхәтләнеп, матур итеп кул шавып утыра торган 4нче турга күчәбез. 4нче тур инде, дуслар, сез үзегез идән әзерләп килгән үзегезнең иң яраткан җырларыгызны башкарасыз. Әлбәттә, аны тырышып, булдырып, тамашачылар да яратсын өчен, балларны да күп җыяр өчен тырышырга кирәк булачак сезгә. Бары тик югары бәяне безнең компьютер бәяләячәк. Нәзирә, синнән башлап җибәрәбез. Рәхим ит, чыга әле.
birlik yaşaganman düşmeydi hatta hatırıma yaratam deb aytgan kundan beri suyuti yana yüreğimde senden başka baxır tugul yazganımda yemi ko'rindi bilasizmi yurakka senden başka bu yerda bir kimda bir kim kerakmi senden başka baxır tugul yazganımda yemi ko'rindi bilasizmi yurakka senden başka bu yerda bir kimda bir kim kerakmi senden başka kimler yoqdi tugul quyosh nurlari жылытмый meni ko'kda yulduzlarni jilkitib yulduzlarda yaltiramay tusli senden boshqa baxit tugul yozganimda yami ko'rindi bilasizmi yurakka senden boshqa bu yerda bir kimda bir kim kerakmi senden boshqa baxit tugul yozganimda yami ko'rindi bilasizmi yurakka senden boshqa bu yerda bir kimda bir kim kerakmi Senin başka sandığa jırları Köngülümdük türlerine jitmi Yarı yarı sen var yanlarımda Yalayıma rahmet deyip yaşin Senden başka baxit tugul Yazanımda yemi ko'rindi Bilasizmi yurakka senden başka bu yerda bir kimda bir kim kerakmi senden başka baxit tugul yozganimda yemi ko'rindi bilasizmi yurakka senden başka bu yerda bir kimda bir kim kerakmi bir kimda bir kim kerakmi Zirrabik zor rahmet. Şundan da bir kimde kerakmi senden başka. Rahimit otur hele. Otur hele. Bir kimde kerakmi, bir kimde kerakmi. Şundan da bir kaşık bulsan, biten bir kimde kerakmi. Şundan da şulay bit. Endi bizga eng keragi ballar, eng ko'p ballar kerak bizga. Şulay bit. Qaraymiz hozir necha bal qo'yarm ekan bizga apparat. 73 bal aybat, 73 bal Nazira. Alla qanaqa tugul be? Yo'q? Nechta bal ay? Senga ko'pmi bal kerak? Men xatar bir 80 bo'lar deb o'ylagan edim 80 bo'lar deb o'ylagan edim. Mana turmushqa da biz o'zimizcha bir tirli o'laymiz, ikkinchi tirli kelib chiqaymi? Naq jurlov o'qidaga shekilli. Ramiz do'stim, seni de chaqirib chiqargan rahmat. Seni de chaqirmishida shaharga tegishli kishi, seni de bunda o'zing bilib, o'zing yurga tegish. Nindi jir bu yo'lisi? Bu yolысы Әлфия Абзалова біздің легендар жыршының репертуарынан бірсі жырым, сағыну жырым. Rahmat. Şeşekler gibi kar yağar Hatırlattı bir emlem ay kişin Şımır şeşek atkan tuğayda Yerge didek ike unut kişin Şımır şeşek atkan tuğayda
Йөргән идек икәү нур тишен. Uzun yollarımız şol geçten ayrıldı türlü yaklara. Şulayda irkem gülisten almaktırma amanlı yatlarına. Şulayda irkem gülisten almaktırma amanlı yatlarına. Uzun yollar barır idim de bitarımay. Görüşürgen işe yıllar var, işik düzermin sımsağınımay. Görüşürgen işe yıllar var, işik düzermin sımsağınımay. Şeşek atkan tuğayla işik güzerimin sımsağınıma. Görüşürgen işe yıllar var, işik güzerimin sımsağınıma. İşik güzerimin sımsağınıma. İşik güzerimin sımsağınıma. Remis! Maladis! Remis! Bir bişni! Alganda olursan altını diyeler bizden avulda. Maladis, bek zor rahmet. Elfiye panın jırların matur itirip bizge jırlattın, özün jırladın. Tamaşaçılar suyungenlerdir. Mine bu jırga senin jırlauga nişe bal koya hazır aparat şunu da qaraybiz. Siksen bal! Vaqda etilgan şarikillanmadan so'ng bulası jırçılarımızны Elfiyeni chaqirib chiqaramiz sahnaning o'rtasına. Ömürlerde eli yazma kızdı, yüreklerde yaşlı gurtlarım. Eytken sözüm elle hak tügelme, yaşar kışını bire ul barım. Yaşlıktaki uşaklarının söndürmeyik utlarım. Unutulmaz uşaklarının kaderli minutları. Yaşlıktaki uşaklarının söndürmeyik utlarım. Unutulmaz uşaklarının kaderli minutları. İspat etem deyip öz sözümni, yo'qchilikqa ko'nglim to'la. To'ya bilib güzel mezgillarni, yuraklarda yana jir tuva. Yoshlikdagi uşaqlarning söndürmeyik o'tlarin. Unutilmas uşaqlarning qadrli minutlari. Yoshlikdagi uşaqlarning söndürmeyik o'tlarin. Unutilmas uşaqlarning qadrli minutlari.
Бик зур рәхмәт, Әлфия. Алланың миллион рәхмәтләре булсын. Матур җырлар, гүзәл уразуны җырларын безгә бүләк иткәнең өчен. Инде караоке аппаратыннан да без билгеләрне, бәяләрне карыйбыз инде хәзер. 69 бал. Менә булай әйләндерсәң дә, тегеләй әйләндерсәң дә шул 69 була. Марсель дустым, рәхим ит әле, чык әле. Барын заманда, әнием яш булганда, әтиемнең күзе тишеп, икәү тормыш корганда, әти батыр булганды, әни матур булганды, мин туачын ни эшләре шатлык белән тулганды. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Мин бәләкәй чагымда, назланып торганымда, төшми тора идең диләр әнинең кулларыннан. Мин бәләкәй чагымда, бип тора идең диләр идән такталарда түгел, әтинең учларында. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Опа! Әкиятәй бала чагымда бер хәсрәтсез үскәнем, әтиемнең учлары, кулларының көчләре, бик арыган чагымда әнием кычагына башларымны салыр өчен кайтам туган ягыма. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы, әтинең учлары, әнинең кычагы, әтинең учлары, әнинең кычагы, әнинең кычагы, әнинең кычагы, әнинең кычагы. Әкиятәй бала чагымда. Молодец, Марсель. Рәхмәт. Шуннан да бала чакларга алып кайттың син безне, бала чакларга. Шуннан да әтиле, әниле булып үсәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Әтиләр, әниләр барыбызга да кирәк, барыбызга да терәк. Без аларны шатландырып, куандырып, сөендереп кенә яшәргә насыйп итсен. Бала хәсрәте, бала кайгысы беребезгә дә күрергә язмасын. Һәм инде шуннан да шушы матур җырга безнең караоке аппаратының да үз билгесе, үз бәясе бар. 72 бал. 72 бик әйбәт, бик яхшы. Ах, дуслар, менә инде уенында уйнадык, шаярында шаярдык, җырында җырладык. Хәтта балларны да алдык. Ә менә кайсыгыз ничә бал туплап, ничәнче урын алганын хәзер мин әйтеп узам сезгә.
Һәм инде шулай итеп безнең 4нче урыннан башларбыз. 4нче урынны яулады 89 балл белән безнең гүзәл шивер кызларыбыз Әлфия. Әлфия, рәхимәт, чыгып басалы. Инде 3нче урынны яулаган 123 балл белән безнең Нәзирә. Нәзирә, рәхимәт. Буякка бассаң да булак, туякка бассаң да булак. Бас әле буягыма, бас әле. Ике кыз ортасында басып тору үзе рәхәт, үзе күңелле. Инде 2нче урынны яулады 130 балл белән безнең Рәмис. Менә бит 2нче урынга калды. 1нче урын 142 балл. Марсель дус, син рәхимәт, чыгып басыгыз. Һәрберегездә бер үк дусларым, матурларым, борчыла күрмәгез. 4нче, 3нче, 2нче урын алган уенчыларыбызны без бер кашан да бүләксез калдырмыйбыз. Бүгенге кичтә дә Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар белән бүләкләп узабыз сезне. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Инде беренче урынны яулаган безнең Марсельга махсус Татмус ТВ каналыннан шушындай сертификат бирәбез. Сиңа үзеңнең җырыңны рәхәтләндереп, Татмус ТВ каналыннан күрү мөмкинчелекләре дә бар. Бер-ике сүз әйтеп тә китергә мөмкинчелек бирәбез, Марсель, сиңа. Бик зур рәхмәт бар катнашучыларга, алып баручыларга, Татмус ТВ каналына да. Мин бик бәхетлем әлеге минутта. Мин бер дә көтмәдем беренче урынны. Әлбәттә бәхетледер, иншалла көтмәгән вакытта беренче урыннар алу барыбызга да насыйп булсын. Көтмәгән, уйламаган яклардан Аллаһ Тәгалә безләргә иеп бәхетен бирсен, шатлыгын бирсен, байлыгын бирсен. Барыбызга да тапкан малларыбызның рәхәтен күреп яшәргә насыйп булсын. Җырлаганыгыз өчен, уйнаганыгыз, көлгәнегез өчен һәрберегезгә дә бик зур рәхмәт. Әгәр инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең дә безнең белән шушында үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, җип җиңел, аның өчен безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, җырларыгызны гына җибәрергә кирәк. Без сезне кала җәеп каршылабыз җырлауки тапшыруында. Ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Мин юләр шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Мин юләр шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Мин юләр бу юлда телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы